Татарстанның от казанган табибы республикада сәламәтлек саклау министры булып эшләгән Марат Садыйков истәлеген мәңгеләштерү максатыннан бюст кую тантанасы булып узды. Чараны Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Казан шәһәре Марат Садыйков исемендәге 7-нче шәһәр клиник хастаханәсе ишек алдында алмат шәрлектә урын юк иде. Сәбәбе дә зурдан. Вакытсыз арабыздан киткән Марат Наил улы Садыйков истәлегенә һәйкәл ачу тантанасына аңа рәхмәтле булган һәр кеше катнашырга теләде. То, что прошел Марат Наильевич как министр здравоохранения Республики Татарстан. Марат Наил улы Садыйков үткән хезмәт юлы Татарстаныбыз өчендә Россия күләмендә дә бәяләп бетергесез. Сәламәтлек саклау өлкәсендә ул калдырган зур мирас үзенең актуальлыгын алдагы елларда да югалтмас. Марат Наил улының гомере кыска булса да матур хезмәт юлы узды. Үзеннән соң зур мирас калдырды. Аның җитәкчелегендә 7-нче шәһәр клиник хастаханәсе заманча һәм югары технологияле үзәккә әверелде. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры булып эшләгән елларда масштаблы федераль һәм республика программалары уңышлы гамәлгә ашырылды. Казанда медицина ярдәме системасы камилләштерелде. Тантаналы чарада катнашкан һәр кеше үзенең истәлекләре белән уртаклашты. Әлеге шәхескә олы хөрмәтен белдерде. Именно под руководством Марата Наильевича, когда он возглавлял эту клинику, произошли колоссальные изменения. 7-нче хастаханә комплексы ул җитәкләгән чорда оешты. Зур үзгәрешләр кичерде, камилләште. Бүгенге көндә әлеге хастаханә Татарстанда гына түгел, Россиядә дә зур дәвалау үзәге булып тора. Бу аның хезмәт җимеше. Аңа рәхмәтебез зур. Калган гамәлләре алдында баш иябез. Марат Наильевич, сиңа зур рәхмәт барлык кылган гамәлләрең өчен. Марат Наил улы Садыйков Буа шәһәрендә туган. Балалар табибы белгече буенча Казан дәүләт медицина институтын тәмамлаган. Татарстанның ат казанган табибы. Хезмәт юлында орден медальләргә лаек булган зур табиб. Сәламәтлек саклау өлкәсендәге казанышлары һәм күп еллык намуслы хезмәте өчен Пирогов ордены белән бүләкләнгән шәхес. Чарада республиканың дәүләт эшлеклеләре, медицина хезмәткәрләре, якташлары, гаиләсе катнашты. Фәннур Хәсәнов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.